Assalamu alaikum. Мен педагогия университетінің филология факультеті талибасы Минегалиева Узиля болам. Һәм менің бүгінгі шығышымның темасы Вадимжан Гильмановның хикаяларында әхлақ проблемалары. Ислам динінде көркем әхлақты шәхес тәрбиелеу төп мақсатларының бірсі. Шариғат кануннары Құранда әхлақи қағидалар кешенең үз-үзен тотышы, ішкі дүниясы, фикерләү белән тыгыз бәйләнештә бирелгән. Құранда тугрылык, ихласлык, юмартлык, сүз һәм гамәл берлеге, шәфкатьлелек, ата-ананы хөрмәт итү, сабырлык һәм башка шундый әхлакый сыйфатлар мактала. Аларның тискәреләре төрлечә хөкем ителә. Бигрәк тә ялганчылык, кеше канын түгү, фитнә тарату, эчүчелек, зина кылу, харам мал туплау гаепләнә. Ислам дине тынычлык, халыклар арасында дуслык, үзара ярдәмләшү өчен көрәшә. Кешеләрне бузыклык эшләүдән тыя. Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәлам мин җир йөзенә гүзәл әхлакны тәмам итеп урнаштыру өчен килдем ди. Әхлакый тәрбия дигәндә без бай рухи сыйфатлар, этик нормалар булдыру һәм үзенең тоту кагыйдәләрен төшендерү максатыннан шәкертләргә системалы тәэсир итүне аңлыйбыз. Хәзерге татар әдәбияты язучылары да әлеге проблеманы еш күтәрәләр. Шушы язучылар арасында Вадимжан Гильмановны карап үтик. Вадимжан Гильманов татар әдәбиятында үзенчәлекле фәлсәфи, мифологик әсәрләре белән үз урынын яулаган күренекле язучы. Бу ясылыкта караганда прозаикның бала хакы әсәрен өйрәнү теманың актуальлеген тагы да көчәйтә. Әсәр Әхият һәм аның оныгы Газиз турында бара. Әхият картның оныгы армия хезмәт иткән вакытта һәлак була. Һәм шушы кайгы белән карт үзенең калган соңгы көннәрен яши. Төшләрендә оныгын күреп саташып та ала. Дәвәти, дип әйтә кебек ул. Син мине онытмадыңмы әле? Онытма, яме. Мин синең кебек герой була алмадым. Газизнең әти-әнисе бу кайгыны күтәрә алмыйча бер-бер артлап китеп баралар. Шулай Газизнең мәетен күрү белән дә атасы да, анасы да хакыйфлар буынсыз калдылар. Бер ай эчендә бер артлы йөрәк янәге белән дә китеп бардылар. Бала хакы айгай кыйммәт шул. Ата-ана өчен бала хакы яшәү мәгънәсе, тормыш яме. Бер көнне карт белдерүләр тактасы янында үзенә дәүләти излим дигән белдерүне күреп ала. Һәм бу белдерүне кичкенә генә бер малай калдырган була. Аның исеме Газиз. Шуннан Әхият карт та аның излим дигән белдерү ябыштырып чыга. Көтә бу малайны, ләкин Газиз килми. Әхият карт хаста, сырхау, оныгы үлгәннән соң бер ялгызы торып кала. Соңгы юлга чыгарга да күп калмагандыр. Яшенең кызыгын, ямен тапмый. Ул бик тынгысыз яши. Бер минутка да күңел борчуларыннан арына алмый, оныгын сагына. Әхият картның белдерүләрен күршеләре Мирзахит күреп ала. Бик аптырашта калып, шушы карт янына килә. Әхият картны акылдан язган дип уйлый. Мирзахит хатыны белән бала хакын аңламыйлар. Чөнки алар бала табарга җыенмыйлар, ягъни үзләре өчен генә яшәп калырга теләгән булалар. Белдерүләрне күреп бер-бер артлы кешеләр килә башлый. Әхият картка бер-берсенә ошамаган ике хатын, ике ана килә. Икесе дә малайларын ялгыз үстерәләр. Икесе дә Луиза исемле, малайлары дәрестә. Бу ике хатынны да бер мәнфәгать берләштерә. Буш вакытларын үзләренә багышлау өчен балаларын караучы эзлиләр. Кызганыч, һәркем үз ягын кайгырта. Кызык күрергә теләүчеләр дә була, әмма бала хакын аңлап, төшенеп килүчеләр булмый. Автор бала хакы белән янәшә ата-ана хакы мәсьәләсен күтәрә. Яңа гына укуны тәмамлап, Яшьләр газетасында эшли башлаган журналист кыз шаккаттыргыч мәкаләләр белән әлеге картны дөньяга фош итмәкче булып килгән була. Ләкин Әхият карт белән әңгәмәдән соң ул үзенең әти-әнисен онытканлыгын исенә төшереп, елап чыгып китә. 3 көн узгач, үзенә тәмле ризыклар, бүләкләр алучы Дәүәти эзләп Марат исемле бала килеп керә. Тик яратырга, бергә яшәргә, сөенергә, шатланырга түгел. Бер артлы 3 малай да килделәр. Кемдер әбисенә бабай эзлейде, кемдер балыкка йөрергә иптәш, кемдер балалар бакчасына йөрергә теләмәгәнлектән үзләренә Дәүәти эзлиләр иде. Ата-ана хакын аңлап килүчеләр булмый. Өлкәннәр бала хакын, кечкенәләр ата хакын онытканнар аңламыйлар. Шушы хәл Әхият карт күңелендә сызлану уята. Әсәр ахырында Әхият карт үзенең күршеләрен җыеп бәхилләшә. Газиз исемле малай киләчәген хәбәр итә. Күршеләре аптырап калалар.
Чын иде бу, чын әкият иде. Ләкин әкият моның белән генә бетмәде. Шул вакыт ачык ишектән кешеләрне аралап, дәшми-нитми генә бер малай килеп керде. Кулында бөтәрләнеп, тузынып беткән белдерү кәгазе. Әхият карт, аның изге җанлы кешеләре, бөтен кешелек, бөтен дөнья тилмереп беткән серле сүзләрне әйтте, дәвәти. Әгъраф сүрәсенең 50-нче аяты бик гыйбарәтле яңгырый. Таму әһле җәннәт әһелләренә нида кылыр. Эй җәннәт әһелләре, безгә җәннәттән су куеп бирегез, яки Аллаһ сезне ризалыкландырган җимешләрдән бирегез дип. Җәннәт әһелләре состырган нәрсәләрне Аллаһ сезгә хәрам кылды дияләр. Шуңа күрә балаларыбызны яратып, хәерле тәрбия бирик. Бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһның рәхмәтләренә ирешерлек итеп яшик. Нәтиҗә ясап әйткәндә, автор әсәрдә бирелгән өлкәннәрнең балага булган төрле мөнәсәбәте аша бала хакының мәгънәсен, эчтәлеген ача, әхлак проблемаларын күтәрә. Гади кечкенә бала әсәрдә Аллаһның бүләге дигән эчтәлеккә төенләнә. Әхият картның янына килеп, аны кимсетеп киткән ана, журналист кыз, кечкенә малайлар әхлак кагыйдәләрен белмиләр. Әсәрнең жанры да бәян. Телдән яки язма рәвештә ачыклап, төшендереп бирү, аңлату дигән мәгънәне белдерә. Димәк, автор әлеге хакыйкатьне укучыга аңлатырга омтыла.